gördün mü ciddi? Derse söyleyeyim. Kiraga verdi öldürme. Bu cirlikte bizim Goyazi Ishaki mene Tatar milletin küterüçi bir şahıs bulgan. Onu halk düşmanı deyip de ataganlar, ondan soň milletçi deyip gayiplegenler. Goyazi Ishaki'nin eserlerini biz egerdeki okup karasak, mene sünnetçi bulmasın sünnetçi babay, bulmasın Ustaz Bikesi, bulmasın inkirazı, anda niçik diyetim politika, siyaset kürünmey. Mene ol Tatar kişisinin, Tatar avul hatın kızının yazmışın yaklagan kişi. Mene onun fantastik eseri 200 yıldan sonra inkirazı var. Mene ol anda Tatar milletinin kaçandır utopiyaga kitü anlatkan fantastika bulsa da. Biz indi hazırgisi vakitte görüp kilemiz Tatar'nın milleti bitindi niçiktir aska kite bara. O sözlerde var. Evet, nide kullanışlarda biz Tatar milletinin eli üsüp çektir alva gitken bütün milletler bilen derecesinde deyip anlatalmıyız. Şəxsi eybirlerin biz küp deyip etəlmiyik muzeyda. Çünkü unutulup durgan 70-80 yıllar unutulup durgan şəxs bir 20'ləgən yine onun şəxsi eybirleri var. Tuğanlarının hem üzerinin eybirleri. Bizim muzeyimiz ofisial 1999 yıldan birleşlep kile. Anginçi, yazıcı Goyazi Ishaki unutulup durgan şahıs bularak Türkiye'de yaşayıp anda kümülüp kalı sebeple biz indi Goyazi Ishaki'ni 90'ncı yıllar başındagına bildik. Mene Goyazi Ishaki'nin kızı Saadet Hanım Türkiye'den bizge hat yazıp barlığın bilgirtirge Goyazi Ishaki'nin koya tuğan, kosilde üsken, mene şulay ettirip, ol biligiz, tabıgiz, şunday kişi var, Tataristan'dan çıkkan, Yevşir Mağlında tüyüp, üsken, terbiyelengen, hem 40 yaşında çıkıp gitken kişi turunda. Mene şundan soň bizden jurnalistlarımız, yazıcılar, Goyazi Ishaki'ni Türkiye'ye barıp, izlep, tağıp, onun bütün fundların, materyalların tapkandan sonra 93 yılda klub binasında Dum Kulturada indi dep atalı bizning avuldagi şul bir bölmesinde Goyazi Ishaki'nin muzeyi işlep kildi. Direktorlarımız bütün Чистайга biz hazır muzeyning bir uyuşmaga indi biz indi zaповедникка kirdik. Bizge ataplin ötkәргә тиешләр инде. Алла теләсә шул не ремонт кирәк була инде. 16 ел безнең эшләп килгәнгә музейга 16 елда барыбер дә ремонт булмагач. Менә бу инде музей бит инде монарга реставрация гына ясаганнар. Генә кирттеләр. Менә шундый косметический ремонт кына дип әйтик инде біз аны. Монда авыл советы булган баштан, өске якта, аннан соң авыл советы бүтән җиргә чыккачтан Сильпо булган, аннан соң Сбербанк булып эшләгән, аста гел кибет булып эшләде. Күпләр Исаки исеменә таянып кандидатлык, доктор диссертацияләр яздылар. Ләкин шушы доктор һәм кандидат диссертацияләрен язучылар Исаки музейында еш булалар микән? Аның язмышы белән еш кызыксыналар микән? Аңа ярдәм итәр өчен ниләр эшлиләр икән шушы язучылар? Шушы менә галимнәр дияргә кирәк, әйбит. Исаки исемен кулланып, үзләренең тормыш рәвешләрен яхшырткан шәхесләр, алар Исакига карата нинди мөнәсәбәттә икән чын барлыкта? Китапта гына микән аның турында дан сугалар, шаң сугалар? Әллә тормышта да микән? Кутушкина дигән нәрсә, шул чукындыру заманыннан, яуширмә дигән нәрсәләр шулай килеп чыккан бит инде. Яу булган килә, диләр поплар чукындырга киләләр безнең авылны, безнең авылдагы татарлар тирә-юндәге болоталарга, камышлыкларга качып кала торган булганнар. Касәберләрен генә тотып алып чукындырганнар дип инде. Ширмә инде как будто шул менә ниләр ширмә кебек булган инде, каплап торган инде. Казанда туристлар билет ала, Булгарга барга, Свияжскаларга, Чистайга барга. Алар Чистайга килгәч, монда килеп җитәме, килеп җитмиме? Килеп җитмиләр әле. Безнең менә музеебезнең язмышы бетмәсен иде. Ябылмасын иде музеебыз, туристлар безгә килеп торсыннар иде. Менә шундый иде теләк инде безнең. Исхакый фонды ул бу тартмада гынамы? Гомумән бармы ул фонды? Тартмаларда бөтенсегендә. Фонды юк аны үстерү. Фонды юк. Төркиядә булган. Чөнки бит Тукай фонды бар. Тагын Вахапов фонды бар мәсәлән. Юк, бездә андый фондлар юк әле, менә белмим, менә шул әйтәм бит филиал булып калгач, бөтенләй белмим әле. Юк, мен республика күләмендә юк андый фонд. Юк.